Икесе дә 32 нче елда туган, икесе дә Әсхәт, әмма фамилияләре төрле булган тыл хезмәтчәннәре чарага беренчеләрдән булып килде. Очрашкач, сөйләшергә сүз табыла инде ул, аеруча өлкән кешеләрнең сугыш этеп алган балачак, авыр хезмәткә багышланган үсмер вакытлар искә төшә. 12 яшемнән әти эшкә алып чыкты мине, әти белән. Әти безнең су тирмәне бар иде безнең авылда. Су тирмәне буа буаларды. Буа булган вакытта Ат белән ташырга кеше булмаган күрәсең инде. Әти әйтә, әдәл улым ди, син ат белән шунда йөрисең ди. Әгәр булса да ди, шунда ди, тегендә төяп торалар ди, монда үз мин бушатып төшеп йөрәмен ди. Син ат гына тотып йөрисең ди. Менә мин шуннан беренче мәртәбә эшкә чыктым. Безнең балачаклар авыр булды инде. Иң баштан әтисез дә калдык, әни дә авырады. Аннан соң безне колхоз председателе кушты малай вакытта урамда чабып йөрмәгез дип сарык көтүе көтәргә. Ач, ялангач. Үләм күп ашадык анда. Бәрәңгегә дә туймый идек. Бакча казып йөри идек, бәрәңге череге эзләп. Сугыш башланганда икесе дә яшь һәм чибәр кызлар булган Илһамия һәм Сәвия апалар да бүген инде Ак яулыклы әбиләр. Бүгенге көнгә шөкрана итсәләр дә, ачлы-ялангачлы яшьлек елларын күз яшьләрсез искә ала алмыйлар. Әчесен дә, төчесен дә күрдек, сугыш вакытында ач та булдык, ялангач та булдык. Хәер сорашмадык, кеше әйберенә тимәдек, бәбкәм. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, бүгенге көнебезгә бик шат. Сугыш елларының тере шаһитлары рәтләре елдан-ел сирәгәя. Бүген әлеге авыл җирлегендә сугышта катнашкан нибары бер ветеран исән. Мөбарәкҗан Фәссахов 17 яшендә фронтка алына. 17 яшьтә киттем. Аннан Дальний Востокта хезмәт иттем. Хинган тауларын аша үтеп, Кытай Республикасын аша японнарга каршы сугышка баралар. Җиңү көнендә сакта торганда төрле яклардан поездлар кычкыртканнар. Сугыш вакытында булган вакыйгаларын ул безгә гел сөйләп тора. Без аларны инде беришләрен язып алып, беришләрен истә калдырып, тоже внукларына, внучкаларына сөйләп, алар килеп, карт бабай дип медальләр белән горурланып, безнең карт бабай дип килеп йөриләр. Күп авырлыкларга чыдарга туры килгән әби-бабайлар бүген безнең ихтирамга һәм хөрмәткә бик лаек, дип башлады үз сүзен чарада катнашкан район башкарма комитеты җитәкчесе Әсхәт Габдуллин. Безнең районыбызда 1456 ветераныбыз бар. Шуның 73 ветераныбыз сугыш ветераны, сугышта катнашкан батырларыбыз, ветераннарыбыз. Ул сан инде көннән көн безнең әзәя бара. Чөнки бүген иң яшь ветераныбызга да 83 яшь. Сез бик авырлыкларны үткән кешеләр. Тылда Сугыштан да авыррак вакытлар булган. Сез чәчкәнсез, сез иген ургансыз, сез сугышка бөтен бөтен үзегезгә булмаган әйберне әзерләп җибәргән кешеләр. Аннан ул ветераннарның, тыл хезмәтчәннәренең һәрберсенә юбилей медальләре һәм Президент бүләкләре тапшырды. Чарага килә алмаганнарны, өйләренә шундый бүләкләр тотып кайтып киткән балалары, туганнары шатландырачак.